Менә әйтәсем килә, анда укыганым патшаның гаскәрлегенә, гаскәрме, нәрсә, армия дип аталды инде шунда. Арда инде, арда, армия бер уйласаң инде. Шундый кануннар булган. Мәсәлән, мин аны теге, оныттым фамилиясе ничек, ул теге 90-нчы еллардамы шундай тапшырулар алып барадыр, патшалык вакыты турында, аларның теге гаскәрләре турында килеп чыкты. Ул, мәсәлән, флот булган, шундый диңгездәге флот, шундагы кем яхшы хезмәт иткәнме, әллә сугыш вакытындамы, әллә хезмәт иткәнме, шуларга имеш яри инде менә батырлык күрсәткән орденнар өләшкәннәр аларга. Инде, мәсәлән, анда кем православный, аларга тәре такканнар инде. Мусулманга бит ярамый тәре, аларга инде императрицамы, императормын рәсеме ясаганнар орденны. Шуны уйлап куйганнар. Икенчедән, имеш, шул флоттамы кем яхшы хезмәт иткәнме, аларга имеш, урысча әйтмешли, поощрение, шуларга имеш аракымы, нәрсә инде, тәмәке табак, шул нәрсә биргәннәр. Ул татармы булса, хезмәт итсә, аларга имеш шикар биргәннәр, тагы нәрсә, шундый нәрсә биргәннәр икән. Әйтәсем килә, шуны бәрен тырышканнар аңларга вакытында. Менә әйтәсем килә, алар бит әйтер, не кирәк, ул аерып тормыйбыз инде. Теге безгә укыганда журфакта мин инде әйтә башласам, милли шундый үзенчәлекләр хакында миңа марҗалар әйтәдер. Да ладно, брось, у нас единый общий советский народ ди. Мин әйтәм, ник ул инде единый общий советский народ бер телдә сөйләшергә тиеш, бер җырларны башкарырга тиеш. Нигә ул хакы юкмы әллә? Шулай әйтәсем килә. Менә патшалык вакытында алар бәрбер аңлап торганнар, ул тырышканнар инде вакытында диннән мәхрүм итәргә, аерырга, телдән. Шунысы инде килеп чыкмагач, ул менә беләсезме, мәктәпләр булмаган бит инде, ул татар мәктәпләре. Алар менә мәчетләр төзгәннәр, байлар. Байлар шул ярдәм итеп торганнар, шунда укытырга. Алар хатта 5-10-15 ел укганнар. Мисыр, ягъни Египетка барганнар. Гарәп илләренә, имеш, Төркиягә барып, кайсы илгә тагы барып, шунда укып кайтканнар алар. Шул ничә телне белгәннәр шул вакытта. Шунага бәлки әйткәннәрдер инде, менә татарга талмаш кирәкми дип. Шуны әйтәсем килә. Талмаш дигән ул менә бер генә сүз алман теленә кергән, долметшер дигән алар. Шул гына бер сүз кергән аларга. Менә кайсылары менә әйтә, ул менә, мәсәлән, армиядә хезмәт итәләр, аларга мәсәлән шушка ашаталар да, сахбирова нәрсә дип. Анда бит инде әйтелгән, ул икенче сүрәдә, беренче Фатиха, икенче Бакара. Бакара сүрәсендә әйтелгән, анда бисмилла там: "И запрещены вам мясо свиньи, кровь животного, мертвечина и все то, что заколото не с именем Аллаха, а кто же вынужден, не будучи нечестивцем, то нет в том греха, ибо Аллах милостив прощающий" дигән. Шунда менә шул мәгънәсе шул инде, менә кеше мәҗбүри, мәсәлән, ашарга тиеш ачлык вакытында. Шуңа күрә ул анда имеш дип, анда тыелмый инде ул менә. Бүтән чакта, бүтән ризык булганда ул ашарга ярамый, чөнки аны да менә безне менә шул марҗа әйтәдер. Менә мин ди марҗа булсам да ди, мин ди православный кеше булсам да, шушка итне ашамыйм ди, чөнки ди ул ди, мин ди укыдым ди, шушка ди, дуңгыз ди, шул кеше белән бер чирләр белән чирли икән ди. Шуны мин белгәч ди, дуңгыз итне ашамый башладым ди. Шуны белгәннәр бит, ул теге дуңгыз ите, мәсәлән, авыр икән организмга дип, ул иң беренче
кортлый башлый, дуңгыз ите. Ну, төрле ниләр бар инде. Аны яһудилар да буштан бушка тыймаслар, мәсәлән, әгәр дә анда булмаса инде. Исти якта бит вакытта суыткычлар булмаган, тиз генә бузылган инде. Ризыклар, шуңа күрә инде алар тыйганнар инде дуңгыз итен. Шуны әйтәсем килә. Менә ишү турыннан харам, хәмер, харам инде шушка, харам инде хәмер турында. Менә шушы йортта, менә шушы йортта алды. Бер вакытта мин шушына менә тордыммы, юкмы инде белмим, бер хохол бар, безнең газетта эшләдер. Хохол диме инде, украинец инде, яр инде. Шул мәсәлән чакырды мине, урамда күрде дә, әйдәк ди. Берничә кызлар шунда кергән инде, ул нәрсә булган инде, бәйрәм нәрсәме, туган көнеме, юк, булай инде бәйрәмдер инде. Шуны әйтәсем килә. Миңа эш дип кысты. Шунас мин бер тәнәфес булды. Тәнәфестән соң инде алар теге мин әйтәм, тагы бәйләнә башлады. Шунас мин әйтәм, менә шу стаканны тулы, мин әйтәм, ишеп куйсам, мин әйтәм, бәйләнмисеңме? Иш дип. Юк, бәйләнмим ди. Мин тоттым да ул стаканны иштем дә куйдым. Алар аптырап калдылар. Соңда инде урамга чыгып киткәч, без китеп барабыз, мин әйтәм, сез беләсезме, мин әйтәм, сез биегән чакта шул тәнәфестә, өстәлдә утырганда без тәнәфес булды, шунда мин әкренләп әйтәм, теге анда аракы бары түгеп ташладым да, шунда су салдым да краннан, шуны ишеп куйдым. Шулай инде менә котылдым. Әле без депутат вакыты узгач инде, мәрхүм инде хәзер мэр депутатларга озату бер тантаналы имеш, өстәлдә утыру шундый кичә уздырды да, һәр кайсы белән эшә имеш. Һәр кайсы күтәреп эшә, һәр кайсы утырып эшә. Шунда берен беләм инде, таныш бер мәктәп директоры булган элек, бигрәк күп эште, куркмыйчы тулы стакан. Мин инде хәзер әйтәм, минем яныма килә дә, хәзер инде ни ал вакытта ураза булды. Минемчә башландымы, шуны әйтәм, алдым да мин инде нәрсә юк. Газировка гына бар. Шуның газын чыгарып утырам. Мин янымда утырган теге шунда горсоветның бер эшләгән марҗа сырый нәрсә мин әйтмим инде. Ну, миңа шират килмәде инде. Мин әйтәсе килә. Менә әгәр дә күңелле булса, бер кайчанда ул хәмер кирәкми, ул хәмерсез дә кеше күңеле ачыла. Чөнки менә мусулман халыклары бит бурын замандан ничектер күңел ачырга белгәннәр алар ничектер. Хәзер имеш бер нәрсә булса, тик ишү. Ишү инде ахыргы инде ни сул инде минемчә. Кулдан килгәнчә кешегә түзергә кирәк, ничектер менә кирип тәмле чәкчәк алдың, шунда чәй эчтең, катык кара чәй эчтең, күңел ачылды, тагы нәрсә, төрле. Әле дә күңелсез булсаң, мушага барды. Мин университетта, мәсәлән, үздә буладыр, теге кеше ала да экзаменда шундый ни инде имтиханны бирәлми, шунда нинди кайгырып йөри кеше. Мин аны белдем, шул мунчага бара кирәк, я кинога бара кирәк. Шунда имеш ул син онтыла икән шул теге кайгың. Бездә тик эшергә диләр, менә эшергә. Ахырында инде теге Салават Фатхидинов ачуланмаса, мин инде уйлап чыгардым инде бер анекдот. Ну, белмим инде, мин гел шундый мазак анекдотлар уйлап чыгарам инде. Кайдан мәсәлән исем килеп чыккан. Ул гафу итсеннәр, мин шаян журналист, чөнки Салават инде ишетсә инде мине гафу итсен инде. Мин аны шаяртып уйлаганым шундый нәрсә. Аның мәсәлән әтисе Салават дөньяга килгәч шатланып әзрәк эшкән икән. Гомердә эшмәгән, бу эшкән инде. Шул мин уйлап чыгардым шаяртып инде. Теге тест бездә бабай диләр инде, карап тора икән. Менә кияү сала, менә салават, кияү салават. Шуннан соң инде мин менә шул мазаклап чыгардым. Ул теге танылган шәхесләр турынан инде мазак уйлап чыгарсаң, аның гаибе юк инде, алар инде шул гадәттәгечә инде шундый рөхсәт инде алар турынан. Мин уйлап торам, шул Салаватта ачуланмас, аны ишетсә, мин аны инде яманлап әйтмим, тик мазаклап кына. Танылган шәхесләр турынан анекдот уйлап чыгарсалар, минемчә ул инде бигрәк тә югары кеше утырган була инде. Улулаган була инде аны.